Зирәклек күп білуді түгел, алған білімлерінің қайсылары ең файдалы болуын білуді, деп язып қалдырған Лев Николаевич Толстой. Исәнмісіз, эфирда білім дүниясы. Алдағы минутларда. Қойнар каникуллар, не үшін Қазан оқушылары ел күнлерінде рәхәтләніп мәктәпкә йөрделәр? Инженер технологияларын халыкка тарату, студентлардан кала яңа астаханәләр тагын кемнәргә ярдәм итәчәк? Ашатучы киңәш, ата-аналар нинди хәйлә белән балаларын кичке аш ашаткан? Көзге каникуллар тәмам, Татарстан мәктәп укучылары кабат укуга киреште. Әйтеп үтәргә кирәк, башка күп кенә төбәкләрдән айырмалы буларак, Татарстан укучыларына яллар озайтылмады, хәтта укыту процессы да дистанцион режимга күчерелмәде. Бу республиканың уку йортларында санитар табибларның күрсәтмәләрен катгый үтәү сәбәпле мөмкин булды. Моннан тыш, Татарстан укучылары өчен көзге каникул вакытында хәтта мәктәп яны лагерьлары да оештырылган иде. Казанда бу соңгы берничә ел эчендә беренче тапкыр гамәлгә ашырылды. Шул рәвешле инфекция юктыру куркынычы югары булган. Кешеләр күпләп җыела торган җирләрдә йөргәнче, балалар ияләшкән коллективта педагоглар күзәтү астында булды. Әле мәктәп яны лагерьларына йөрүче балаларны көненә 3 тапкыр ашаттылар да, иртәнге, төшке ашлар һәм полдник. Бұлар барысы да ничек оештырылган иде, һәм көзге каникулларда балаларның туклану процессын оештыру канәгатьләнерлек идеме? Мәктәп яны лагерьларының эшчәнлеге белән Казан мәктәпләренең берсендә шәхсән Татарстан мәгариф һәм фән министры үзе танышты. Татарстан Республикасында Рәсәй субъектлары арасында беренчеләрдән булып 690 көзге мәктәп яны лагере эшли башлады. Аларга 40,024 укучы йөрде. Мәктәп яны лагерьларында балаларның сәламәтлеген саклау төп бурыч булып тора. Санэпид таләпләре буенча төркемнәр бер-берсе белән кушылмый, вакытны аерым үткәрергә тиеш. Казан шәһәренең 102-нче гимназиясе мәктәп яны лагерына 165 бала йөри. Лагерь сәгать иртәнге 9-дан 3-кә кадәр эшли, балаларны 3 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Балалар бик теләп йөриләр, ә мәктәптә Санпинның барлык таләпләре кагъди үтәлә. Элек җәй көне, яз көне була иде мәктәп лагерьлары. Бу елгы менә карантин бераз үзгәрешләр кертте. Язгы һәм җәйге лагерь булмаган очракта көзгә күчерделәр. Чөнки балалар мәктәптә теләп мәктәп лагерына йөриләр. Ата-аналарга дагы бик әйбәт, балаларны барыбер караучы бар, балалар бер үзләре өйдә утырмыйлар. Балаларның ялы файдалы үтсен өчен барлык чаралар да күрелгән. Иртән укучылар үзләренең төркемнәрендә укытучы белән зарядка ясыйлар, көн дәвамында төрле уеннар уйныйлар, яңа мәгълүмат үзләштерәләр. Сәгать 8-дән 9-га кадәр һәм 3-тән 4-кә кадәр дежур группалар эшләве дә каралган. Сейчас такая обстановка сложилась, что на экскурсии мы пока не можем. Шартлар шуны таләп итә, экскурсияләргә без әлегә чыга алмыйбыз. Безнең дәресләр кабинетларда, отряд бүлмәләрендә уза. Безнең педагоглар бик яхшы эшли, программа бик бай. Лагерьнең эшчәнлеге белән Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хидиуллин да танышып узды. Менә шушы вакытта балаларны яхшы тукландыру, алар белән төрле чаралар үткәрү һәм шушы ата-әниләрнең бunda балаларны китереп, аларның сәламәтлеге турында кайгыртуы һәм аларның канәгать булуы безгә бик мөһим. Министр балаларның тукландыру системасы эшчәнлегенең әһәмиятенә дә басым ясады. Чөнки бу уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары түләүсез кайнар ризык белән тәэмин ителә. Татарстан Республикасында 209,235 башлангыч сыйныф укучысы бу мөмкинлек белән файдалана. Республиканың 85% мәктәпләре кайнар ризык белән туклануны үзләре оештыра, калган 15% килгән ризык белән эш итә. Лагерь вакытында әти-әниләр ашау өчен якынча 190 сум түләгәннәр. Камал, син мәктәп ашханасында нәрсә ашарга яратасың? Какао, май белән күмәч һәм сосиска белән токмаш. Туклану буенча әти-әниләрнең һәм укытучыларның сорауларына җавап бирү өчен министерство тарафыннан махсус кайнар линия эшли. Госуслуги порталының башлангыч сыйныфлар өчен бушка кайнар ризык бүлегендәге мөрәҗәгатьләр көн саен тикшерелә. Шулай гомуми белем бирү оешмалары базасында укучыларның туклануын контрольдә тоту өчен ата-аналар комиссиялары да төзелде.
Qozan radiomexanika külliyetinde yana ustaxanalar açıldı. Hazır ise studentlar külliyette nıqlı bilim alıp qana qalmışa, eligi bilimlerini praktikada da kullanıp qoruy alacaq. Bular ise sanahat hem injinier texnologiyalar ülkesindeki 5 yana kompetensiya. Külliyetning texnik bazasını yanartu Мәгариф ilkülem proyekti erdeminde mümkün buldu. Oku yurtu grant tuttu. Bugünden ol ustaxanalarını studentlarını okuduğu için güne tügül, ustalıkların kamilleştirirge televişi pedagog hem bilgiçlerinin kvalifikasyelerin kütörü içinde kullanı olacak. Ustaxanalar açılışında Мәгариф hem Fen Ministrinin birinci orunbasarı hem bizning ijat türkümede qatnaştı. 31 октябрь Qozanның радиомеханика külliyetinde 5 яңа ustaxana açılу tantanası buldu. Külliyet 2020 yılında Россия Federatsiyasi tarafından uzdurulgan Мәгарифni östürü programması boyunca grant tuta. Bu indi orta bilim biri yurtunun Мәгариф ilkülem proyekti kısalarında atılgan ikinci grantı. Ustaxanalarını maddi texnik cihazla WorldSkills'ның infrastruktur bitlerine turu getirilip işlenile. 20 yıl davrında biz 5 ustaxana aşığı üstünde işledik. Onlar metrologiya, инженерный дизайн, работа на универсальных станках, ЧПУ, токарная работа, ham электроника. Татарстан активно участвует в этом проекте. Татарстан проекты актив катнаша. Узган ел безнең эш Мәгариф оешмасы җиңде һәм әлеге грантка ия булды. Быел тагын 6. Истәвенә бу шактый җитди акчалар 9 белем бирү оешмасына җиһазландыруга, мондый лабораторияларны барлыкка китерүгә 350 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Студентларны яңа ustaxanalar açылуга иң нык шатланган кешеләр дисәң дә ялгыш булмас. Бу külliyetдә укыганнар WorldSkills бәйгеләренә ныклап әзерләнәләр һәм зур уңышларга ирешәләр. Әлбәттә, бу казанышларда укытучыларның да роле бик зур. WorldSkills'на карасан, анда бит берничә модуль. Беренче модуль монтаж, сборка и проектирование печатных планок атала. Икенчесе бара схемотехника и программирование, üçüncüsü диагностика поиск неисправностей. Bizim балар нәкін WorldSkills'la катнаша, алар берсе дә икесез май белән калганы юк. Яңа ачылган ustaxanalar югары квалификацияле белгечләр әзерләүдә һәм аларның практик яктан нәтиҗәләрен тикшерүдә зур роль уйный. Шул ук вакытта ustaxanalarda топ 50 һөнәрләре буенча белем бирү программаларын гамәлгә ашыруны тәкъмин итүче педагоглар, оешма эшчеләре квалификацияләрен күтәрә, ә аллы яшьтәгеләр һәм мәктәп укучылары яңа белем ала алачак. Шара бәйрәм концерты белем бирү өлкәсенә зур өлеш керткән укытучыларны тәбрикләү һәм күллият директорының чыгышы белән тәмамланды. Балаларны тәлинкәдәге ризыкларын ничек ашатырга? Бу ата-аналарның мәңгелек проблемасы булып калыр ахры. Әмма бу мәсьәләне яшәни шишәргә алынган һәм аның киңәше тиз арада интернетта популярлык казанган. Мәгариф һәм тәрбия дөньясын кайнаткан интернет киңлегенең иң кызыклы яңалыклары турында Нияз Рахман сөйләп китәр. Аның кызыклы тәнәфес рубрикасын рәхим итеп карагыз. Сәлем дуслар, каникуллар тамам, укулар башланды бит. Җиңсез яңа елга кадәр укыйсы хәзер трансформер мәктәп һәм робот бала караучылар турында хыялланучы әтәниләр. Бу һәм башка интернеттагы кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Үз тавышына бер сәхифәне рәсми хәбәрләрдән башлый әле. Татарстанлар 2021 елга Мәгариф һәм Фән министрлыгының өстенлекле бурычлары өчен тавыш бирә ала. Исегезгә төшерәбез, тавыш бирү дәүләт хакимияте башкарма органнарының максатларын һәм бурычларын халык алдында формалаштыру һәм аларның үтәлешен иҗтимагый контрольдә тоту проектын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Беренче этап барышында министрлык тарафыннан экспертлардан тәкъдимнәр җыю гамәлгә ашырылды. Иң мөһим максатлар һәм бурычлар исемлеге проекты формалаштырылды. Иҗтимагый совет утырышында 2021 елга өстенлекле бурычлар буенча 15 тәкъдим инде әзер. Аларның иң мөһимнәрен татарстанлылар билгеләячәк. Сез дә читтә калмагыз. Министрлык сайтына кирип, тавыш биреп чыгыгыз әле. Мы голосуем за страну, ради которой работаем, и хотим передать нашим детям и внукам. Потому уверен, каждый из вас, принимая столь важное решение, думает прежде всего о своих близких.
Онлайн бала караучыларга ихтияж арткан пандемия вакытында мондый төр тәрбиячеләр айрыша популяр дип белгечләр. Чөнки сабыйның кулына гел гаджетлар тоттырып мультфильм карату гына дөрес түгел. Аны башка төрле формада кызыксындыра да белергә кирәк. Нәкъ менә бу очракта онлайн бала караучылар ярдәмгә килә. Бер сәгате якынча 300-450 сум тора икән. Балаларның күңелен күрәләр һәм төрле юнәлештә булышырга да мөмкиннәр. Бу рәсем ясау, бию һәм башка төрле чаралар. Иң мөһиме, бала гаджетны тәрәзәдән генә тотып атмасын. Онлайн булгач тимәсе дә аның кулында бит. Әмма кайбер әтиәниләр тагын да арттырып җибәрә, алар хәтта үз сабыйларын карауны робот тәрбиячеләргә тапшырмакчы. Һәм бу шаяру түгел, сораштыручылар күрсәткәнчә 24-тән алып 39 яшькә кадәр әтиәниләрнең 66% моңа әзер дип белдерә. Чарада 2001 баласы булган кеше катнаша. АКШ, Бөекбритания, Һиндстан, Кытай һәм Бразилия илләреннән 400 кешене сораштыралар. Робот тәрбиячене үз фатирында күрергә теләүчеләр саны Кытайда һәм Һиндстанда 81% тәшкил итә икән, Бразилиядә 73, Бөекбританияда 68 һәм 54% Америка Кушма Штатларында. Тик менә ничек курыкмыйча үз сабыеңны роботка калдырып китәсең инде? Бу әтиәниләр әллә ялкау, әллә инде үз өстләреннән җаваплылыкны алудан курка, аңламассың. А что мы будем делать? Я буду тебя учить, воспитывать. Во мне все заложено. Вот и хорошо. Мной надо заниматься. Трансформер мәктәп, аны кая барлыкка килгән дип уйлыйсыз? Әлбәттә, иң экзотик илләрнең берсе Камбоджада. Ул пыяла һәм агачтан торган трансформер мәктәп Батамбанг дигән шәһәрдә. Бинаның үз территориясе юк, чөнки ул торак йортларга якын урнашкан. Җирле халык уку процессын күзәтә һәм хәтта анда катнаша да ала икән. Хәзер укучылар гибрид режимда укый, дәресләрнең бер өлеше читтән килгән студентлар һәм волонтерлар алып бара. Калган дәресләре дистанцион рәвештә уза. Шулай итеп, бу шактый экономия диләр. Бинаның стеналарын күчереп була, тәрәзәләр, полкалар, шкафлар хәрәкәт итә торган. Балалар уку киңлеген трансформацияләүдән турыдан-туры үзләре дә катнаша. Архитекторлар региональ үзенчәлекләрне искә алып төзегән. Чөнки монда су басулар еш була, шуңа күрә укыту бүлмәләре икенче катта, беренчесендә саф һавада уку һәм аудиториялар урнашкан. Мәктәп эшләмәгән көннәрдә аны җирле базар буларак та кулланалар икән. Менә сиңа шир трансформер бу. Бүләккә әкияттәге урам Лондонда яшәүче Дилан исемле бер ир кеше кызын шакка тормакчы була. Туган көнне ул гаҗәеп бүләк әзерли. Гарри Поттерда булган тылсымлы урамны төзи. Туган көнне туры китерү өчен әтияни берничә ай дәвамында гардероб бүлмәсендә гаҗәеп эшләр башкара. Кызы белән качкычлы уйнаган вакытта кичкенә Элла нәкъ менә шул бүлмәгә керә һәм сүзсез кала. Гарри Поттерда булган кәкре урамга ләгермен дип күз алдына да китерә алмый ул. Хәтта әтисенә бу урам мәңгегә бездә калсын әле дип, хәзер шкаф артындагы бу урамны Элла урамы дип йөртәләр икән. Добро пожаловать в Косой переулок. Ашасаң лайк, сүз чираттагы TikTok геройлары хакында бу юл үзәктә өлкәннәр. Гадәттә без балаларны ничек ашатырга дип баш ватабыз, алар бит конфет һәм печеньега тизрәк үреләде Дарин Николь үз язмасында. Тик алар бары тик аш талинкаларын бушаткач кына ашарга мөмкин. Ул талинка бушаганчы өстәлдә торачак, тамаклары ачкач киләчәкләр ди алар. Интернет дөньясы бүген менә шундый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Кайбер чыгарылышларыбызны кабат карыйсыгыз киләме? Яисә сезне ниндидер тема кызыксындырдымы? Безгә социаль челтәрләрдә языгыз, комментарийлар калдырыгыз, үзегез турында кызыклы вакыйгалар турында сөйләгез. Алган белемнәрне эшкәртер өчен аларны аппетит белән кабул итәргә кирәк. Анатоль Францның менә шундый күңелле һәм кызык гыйбарәсе белән тапшыруыбызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр